Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Күзгі каникуллар тәмамланачак һәм балалар яңа мәктәпкә барачак. Шулда чираттагы яңа мәктәпне ачарга әзерләнәләр. 31,5 миллион сумлык 55 тонна гуманитар ярдәм. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина СВО сугышчылары өчен чираттагы гуманитар йөкне тапшырды. Күзгі каникуллар тәмамланачак һәм балалар яңа мәктәпкә барачак. Исегезгә төшерәм, бу инде автошәһәрдә соңгы 10 елда төзелгән 11нче белем бирү учреждениесе. Ул яшь комплексы 3нче булачак. Мәктәп күршедәге 39нчы мәктәпне бушатыр дип планлаштырыла. Бүген яңа белем йортында минем хезмәттәшем булды. Зинаида Сергеева кабинетны җыештыра, тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы сөенеп бетә алмый. Ул 39нчы күп профильле мәктәпнең ишекләрен ачуын түземсезлек белән көтә. Кабинетлар иркен, якты, җылы, бөтен нәрсәсе бар, бөтен техника куелган, кондиционерга кадәр бар, бөтенесе бар. Монда кондиционер безнең бөтенесе эшләнгән. 39нчы күп профильле мәктәптә 1602 бала укыячак. Уку 5 профиль буенча узачак. Социаль икътисади, социаль гуманитар, инженер, технологик һәм табигый фәнни. Контингент обучающихся – это ребята средней общеобразовательной школы номер 39. А в школе 39 остались обучающиеся начальных классов, это с 1 по 4, а сюда перешли с 5 по 11 класс. То есть, если бы не строительство этой школы, если бы не это замечательное здание, то в 39-й школе на данный момент обучалось бы около 3000 человек. Һәм бу балаларның 3 сменада укый алуына китерергә мөмкин иде, ләкин ул булмаячак. Хәзер өлкән сыйныф укучылары да имтиханнарга тыныч кына әзерләнә ала. Кабинетлар якты, иркен, монда иң заманча җиһазлар урнаштырылган. Китаплар бик күп, яңа китаплар да күп. Мин монда бик сөенеп эшләйм. Китапхана шундый якты. Балаларны көтеп калабыз. Дәресләр шул исәптән музейда да үткәрелер дип планлаштырыла. 39нчы күп профильле мәктәп укытучысы сүзләренә караганда, балалар чын мәгънәсендә тарихка кагыла алачак. Экспозицияләр 19нчы гасырга, Бөек Ватан сугышына, автогигант төзелешенә һәм башка бик күп нәрсәләргә багышланган интерактив музей. Например, есть телефоны, которые можно послушать интересную информацию про историю нашего города. И также есть различные телевизоры, которыми можно не просто смотреть, ими можно пользоваться. Вы можете, получается, нужную информацию найти сами, там, получается, нажимая на них. А также музей интересен тем, что есть экспонаты, которые детям можно буквально самим трогать, что тоже, конечно, это важно. 7 ноябрьдә күп профильле мәктәп укучыларга ишекләрен ачыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолга тагын 30 нефас автобусы кайтты. Исегезгә төшерәбез, шәһәр 50 автобусны сентябрьдә алган иде. Аларның кайберләре 9нчы маршрут буенча инде йөри. Хәзерге вакытта яңа автобусларны учетка куялар. Документ эшләре тәмамлангач, яңа автобуслар гамәлдәге маршрутларга чыга. Яңа автобуслар 111 кеше сыйдыра ала. Аларда кондиционер, USB, маршрут белән читтән торып идарә итү системасы бар. Автобуслар тормыш өчен инфраструктура һәм Татарстан Республикасы сәнәгать сәүдә министрлыгының дәүләт программалары буенча алынды. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. 31,5 миллион сумлык 55 тонна гуманитар ярдәм. Россия Дәүләт Думасы депутаты Бердәм Россия партиясының эшмәкәрлек проекты координаторы Әлфия Кагогина махсус хәрби операция сугышчылары өчен чираттагы гуманитар йөкне тапшырды. Бу эш халыклар бердәмлеге көне алдыннан башкарылды. Сугышчылар өчен нәрсәләр әзерләнгән? Бу хакта алдагы минутларда. Этот очередной груз, он особенный. Мы сюда приехали в преддверии Дня народного единства, великого праздника, объединяющего нас. Когда мы едины, нам ничего не страшно.
Махсус операция башланганнан бирле Әлфия Кагогина Бердәм Россия партиясы Халық фронты Татарстан эшмәкәрләре белән берлектә СВО зонасына Луганск һәм Донецк халык республикалары, Херсон һәм Запорожье, Курск һәм Белгород өлкәләренә 24 гуманитар миссия оештырды. Депутат гуманитар ярдәмне шәхсән үзе тапшыра. КАМАЗлар тарафыннан җыелган гуманитар йөк полк командирлары сугышчылар сорауы буенча һәм хәрби частьләрнең ихтыяҗларын исәпкә алып әзерләнә. В него входят легковые автомобили, средства радиоэлектронной борьбы «Капюшон». В него входят дроны-мавики, запчасти, колеса, ну и, конечно же, посылки, письма. Все то, что просят наши бойцы. Йөк составына шулай ук төзелеш материаллары һәм инструментлар, су савытлары, маскировка шилтәрләре кергән. Гуманитар ярдәмнең гомуми бәясе 31,5 миллион сумны тәшкил итә, ә авырлыгы 55 тонна. Благодарности за оказанную помощь, которая приближает нас, надеемся, к скорейшей нашей победе. Ну и обязательно победа будет за нами. А вам спасибо огромное. Ярдәмне алучылар махсус операцияның беренче көннәреннән үк шефлыкка алынган полклар һәм мотоукчылар полкы хәрби госпитале. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.